TV. Күрші де пішер, бізге де өліші түшер деп әйтерге яраталар күрші офисті ішлерге яратушылар. Селям достар, ТМТV телеканалында тәмлі күреш тапшыруы. Білмейм, бүгін күршілер білен ортақлашыр ризық пішер мекен yok mu? Барысында тапшыру барышында білербіз. Әғазірге әйдәгіз бүгінгі қонағымызды қаршы алайық. Еш әжершіміз Гүлназ Шакирова. Гүлназ, рахмет. Гүлназ, сәлем. Сәлем, Булат. Ой-ой-ой, шундай матур ойыншық алып келгенсің. Тизден яңа ел бәйрәмнәре киләчәк һәм шул тарафтан мин сезгә яңа ел символы Киләчәк яңа елның 20-20 дип әйтергә ярата. Инде 2020 ел көнчыгыш календаре буенча тушкан ел диләр. Күсе ел диләр инде. Ой-ай бигрәк матур. Бу безнең символыбыз булар киләсе елга. Әле син беренче менә шундый символ алып килүче һәм гомумән кыш айларында декабрь кергәч әлбәттә син безнең тапшыруыбызда беренче дип әйтергә кирәк. Я Гөлназ, мин сиңа хәзер тапшыруыбызның шартларын аңлатырмын. Син әзер булсаң, без башлыйбыз. Я Гөлназ, безнең тапшыруыбызның шарты белән, кагыйдәсе белән мин сине таныштырырга тиеш. Син гомумән безнең тапшыруда беренче тапкыр шулай бит? Беренче тапкыр. Мин да бер тапкыр кулча алайм әле. Эләктең, Гөлназ, эләктең. Безнең телевизион тамашачыларыбыз рецептлар юллыйлар. Безгә юллыйлар да, без сиңа хәзер күрсәтәчәкбез. Әлбәттә, аңлатачакбыз. Кем ничек аны ясаган, кебегрәк инде. Бер-ике сүз белән генә. Әмма безгә бик күп аңлатырга ярамый. Син үзеңнең эчке тыймлы хисенә таянып, ягъни интуициягә инде. Шул ризыкны пешерәсеңдә, әгәр дә тапшыру ахырында синең ризыгың, пешкән ризыгың, нәкъ теге фотода кебек килеп чыкса, шулай булып чыкса менә теге. Төгәл. Сиңа тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге таба бүләккә тапшырылачак. Әгәр дә инде алай килеп чыкмаса, әз генә кадәр кыек-мыек яисә төсе туры килмәгән дә белмим нәрсә. Я киеп киттеме белмим. Бу таба китә шул рецептны юллаучыга. Аңлаталдымы? Әйдә хәзер игътибар экранына карыйбыз. Кем икән ул сиңа каршы бүген көрәшүче? Шакирова Лейсан Рөстәм кызы. Казан шәһәрендә туган. Кияүдә үзенең матурлык салонында эшли. Спорт белән шөгыльләнә һәм дөрес туклану ризыкларын пешерергә ярата. Шулай да гаиләләрендә аш әзерләү күбрәк ире өстендә. Иратлар тәмлерәк пешерә дип саный. Дөнья буйлап сәяхәт итәргә ярата. Киләчәктә Таиланд якларына күченергә исәпләре дә бар икән. Я, таныштык без. Синең фамилия дәшең белән дип әйтегәле адашың фамилия буенча Лейсан Шакирова. Күрсәтимме нәрсә әзерләп җибәргән безгә бүген? Падим. Хат. Миңа калса бу бик җайлы әйбер. Инде сигән аңлыйсың бу нәрсә бу? Нәрсәгә охшаган? Өстендә омлет. Омлет бу, бу кабасың бу омлетны менә бу итеп җәйгәннәр дә. Чиктер. Мин моңа исем табам беләсең ничек? Омлетлы кыстыбый. Дип. Монда нәрсә бар инде? Монда Буженин. Колбаса, без татарча колбаса инде. Колбаса, монда тагын ак нәрсәдер бар. Күкәйнең агы миңа калса. Теге сарысын аерым бүлгәннәр дә, агын аерым бүлеп ничектер шәйтер. Кыздыра башта берсен алса икенчесен тегесен сагыннар да шалт-шалт иткәннәр. Ну помидор инде кырыйга аны куеп була инде. Так, менә. Казыл бу колбасалар күренеп тора. Аңладың? Аңладым. Һәм өстендә инде үлән. Моннан да җайлы бер миңа калса, була алмый. Шакип шарат ишәме? Әзерме син? Әзер. Син кат алай бер киткәнең мәллә? Бәлеш булыр, манты дип анда. Бер төрле пицца. Юк, менә бик җайлы бер миссия уңышлар теләп калам. Мин уңышлар телим Лейсәнгә дә. Ике gözеңдә җиңүен телим. Карарбыз инде. Кайсыгызныкы яхшырак килеп чыгар. Бәлкем син монда шәбрәктең матурак итеп ясарсың. Күкәй кызлар беләсеңдер инде? Һә? Белгәч, киттек әйдә. Сиңа уңышлар телим, һәм инде тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Я Гөлназ, шулай итеп, рецептны без белмибез синең белән. Мин дә белмим, шуны әйтәм сиңа. Мин белмим. Ләкин менә буларга карап, монда инде сәдер шамаларга була, ингредиентлар. Ягъни монда кимдә артык тәк мәсьәлә уйлаган сыр монда бардыр дип әйме? Анда сыр юк икән бу рецептта. Монда бары тик күкәй. Йомырка. Хәләл дип язылган, күрдеңме?
Менә бу колбаса казылык шулай. Ветчина диләр инде аны. Шулай халал. Сөт әлбәттә инде ул рукола нәрсә ул? Руколага охшаган рукола. Сен кап арасында булады. Помидор черри. Һәм хәтта бераз гына бурыч та бар. Я, Гөлназ, ничек уйлыйсың, ничек моны әзерлиләр? Бу ризыклы мен җиңде сарып куйма. Мин әйтәм, менә безнең гаиләдә бик шулай кагыйдәләштергән, без гади ризыклар гына пешерәбез. Ничектер менә. Сез катлауландырып, шулай иттереп, омлет икән ул омлет. Яратмыйбыз шулай. Омлет икән, йомырка һәм күкәмендә, йомырка һәм сөт. Монда инде нәрсәдер акны Монда беләсезме? Миңа калса йомырканың агын аерганнар, сарысын аерганнар, аерып. Монда килешәм син белән Шулайрак килеп чыккан дип уйлыйм монда. Миндә инде аны өйдә шулай итеп әзерләмәсем, аерып торып, нәрсәгә аны аерып торырга? Бар бит шундый балалар, безнең балалар да кагыла. Безнең менә бер бала күбрәк агын ярата, сарысын яратмый. Икенчесе сарысын ярата, агын яратмый дигән. Менә аңлыйсыңмы шулай? Икесен бергә бутагач, шалтырып-пылтыр, кем аны аерып тора, ашада куйды. Тормышны җиңелләштерергә кирәк минем. Гадиләштерергә кирәк, җиңелләштерергә кирәк. Бу бит тапшыру, без бит беләсезме? Без телевизион тамашачыларга һәрдаим әйтеп торабыз. Катлаулы рецептлар җибәрегез дип алар җиңәргә тырыша. Җиңәргә мин аны аңлыйм, Лейсан, молодец, афәрин дип әйтәм мин сиңа. Вот, шәп рецепт. Гади дә үзе аңлап та булмый. Гөлназ, шуны эшләп карарга кирәк. Нәрсәдән башлыйбыз дип сорыйсым килә. Әйдә аерабыз. Әйдә. Да, синең җиңнәрең сызганамы? Синең җиңнәрең сызганасың гадәттә? Сызгана. Так, кайда монда пычак? Гөлназ, беләсеңме? Мин сиңа карап торам да. Син кухняга керәсеңме, угым? Шунда ризык пешерәсеңме? Әлбәттә. Нәрсә пешерәсең син көндәлек менә? Һәрдаим нәрсә пешерергә яратасың? Син беренче ашлар күбрәк пешерергә яратасыңмы, әллә әйтер идең, первый, күбрәк второй? Второй мин яратам пешерергә. Нәрсә mesela макарон инде? Плов, спагетти, плов, котлет, мин тәмле булып чыга диләр инде белмим. Мактый ашыйлар инде. Башкасы булмагач. Шунда мин әйтәм бит гади бу таштырмаган ничектер аңлаешлы ризыклар, натураль продукттар пешерергә тырышабыз. Син беләсеңме ничек йомырканы агын сарысын аералар? Аерганы бар бер тапкыр тормышында. Ничек? Хәзер күрсәтәм. Айда мин кызык. Моның өчен ике. Аның өчен барырга кирәк. Башта бер кибеткә, аның исемен атамыйбыз. Ул кибеттә бар шундый махсус бер. Шуннан сарасында сарысы кала, агы төшә дигәндәй. Шундый мин махсус бер. Кемдер менә алыгына кулын. Шуны чөсәттеләр дә. Бездә шулай, әнием дә шулай эшләй. Син әнинең исеме ничек? Гүзәл. Гүзәл апа, менә карыйбыз, тикшерәбез кызыгызны. Була бит? Шулайрак. Әйе. Монда белок инде ага. Bunu ayırım da salamsın. Әйе. Так. Так, biz kırıya koyup tursun. Ha, tak. Менә бит процесс китте, була бит. Bütün yumurtadan ясаргайм. Ha? Bütün yumurtadan. Әйдә, бөтенесе дә булсын, безнең коллектив зур бит. Әле безне әйттем бит, күрше офицерда көтеп торалар. Минем хәтта кызым да миңа булыша пешерергә. Синең так, без сөйләшә башласак арымы синең турда? Мин синең белән сәхнәдә соңгы тапкыр кайчан очрашкан, мин хәтта искә төшереп торам, бер 6 ел булгандыр инде. Так, так, 5 ел. 5 ел, бер 5 ел вакыт узгандыр. Шул вакыттан соң мин синең турында кайдыр, әлбәттә инде телеэкраннардан күреп беләм, әлбәттә газетлардан, әлбәттә интернеттан укып беләм мин синең турында. Синең тормышыңда инде зур вакыйгалар булды. Монда әлбәттә уңайын да, тискәресе дә бар инде. Ул турыда сөйләшсәк буладыр инде, шулай бит. Әлбәттә шатлыклы вакыйгалар да, әлбәттә инде бераз шатлыклы булмаганнарны да әйтик. Беренчедән кемнәр белмим, менә мисалын биографиясын әйтәм. Син Казан кызы. Казанның кайсы мәктәбендә укыдың? 155-нче гимназиядә. Кайда бу? Татар-инглиз гимназиясе, ул Яңа Савин районында урнашкан. Зур сәлам әйтәсем килә, бик анда тәҗрибәле укытучылар. 11 Сәлам. Мин аны алтын медальгә бетердем. Ботаник идең? Ну, ботаник дип әйтмәс идем, ләкин алтын медаль. Шулай. Так, аннан соң син кирдең бер ел укырга. Аннан соң мин Казан дәүләт мәдәният ЕГЭ имтиханнарын яхшы нәтиҗәгә биреп, 2 югары белем алырга дип документларны бирдем. Бирдем, әйе. Беренче төп булып инде мин Казан дәүләт университеты юридик факультетын сайладым. Анда мин балалар буенча
Автоматик рәвештә кірдім. Бюджет әйе, бюджет бүлегенә кердем. Һәм дә инде Акчада төлесе булмады. Һәм дә инде кичкенәдән үк музыка белән шөгыльләнгәч, музыка инде минем гел күңелемдә, шуңа күрә ничектер бу юнәлештә дә Үзеңне сынап карыйсың килде. Казан дәүләт мәдәният һәм университетында сольное пение, вокал бүлегенә кіріп, анда да уңышлы тәмамладың икесендә. Икесендә бер юлы кірдеп. Икесе дә бер юлы, икесе дә көндезге бүлекләр иде, шулай менә. Алай буламы? Алай була. Минем менә мисал. Менә шундый талантлы инде. Мин менә алтын медальгә дә икән. Карар сине. Бу афарин дип әйтәсе генә кала. Һәм аннан соң мин дә сине үзем теге белгәнчә, әле без концертларда бергә чыгыш ясатып бит әле. Аннан соң мин ишеттем, син Марат Файрушинга җырчыга кияүгә чыктың. Әйе. Ул турында сөйләшәр бит. Тормыш шулай итеп борылды да, борылды дип инде. Бу нормаль күренеш бит инде, кызлар кияүгә чыгарга тиеш. Һәм сез кыз алып кайттыгыз. Әле мен исемдә белмәгәнмен икән әле. Зәйнәп икән, диме сезнең? Зәйнәп. Синең Зәйнәп, безнең дә кечесе Зәйнәп булаш дип. О, дип карап исемнәр. Без беренчерәк куштыгар дип әйтәм. Котлыйм. Зәйнәпкә инде хәзер 3 яшь тулалар 3 яшь. Декабрьныкымы? Әйе, декабрьныкы. Вот. Җырлыймы? Җырлый. Музыкаль бала, талантлы бала. Әйе, музыкаль талантлы, Аллага шөкер, бик сөендерә мине. Һәм, ләкин тормыштагы алда гел дә бармый дигән ул турыда әйтергә ярым. Сез Марат белән инде бергә түгел. Тормыштагы тормыш дөрестән дә бер урында тормый, менә кияүгә дә чыгып, кыздым. Син 5 елда. Әйе. Зур вакыйгалардан булып өлгергән дип әйтергә кирәк. Әйе. Ну, монда әлбәттә теге сине торган әйбер түгел инде, мин әлбәттә андый бергә бик борчылам, безнең киресенчә татар гаиләләре миңа калса ким дигәндә бер 50-60 ел яшәсеннәр бергә. Мин шулай дип телим. Сәбәпләрен сорарга Риманың юкмы дигәндәй, сез нәрсә әйтәсез? Характерлар белән туры килмәде. Сораулар күп була бит. Әлбәттә инде минем дә ачыкламаячакмын, ләкин шуны әйтәсем килә, сәбәбе бик җитди иде, болай гына аерылмас идек. Бик җитди сәбәп. Гомумән әйткәндә инде миңа аның яшәү рәвеше туры килмәде. Бала белән бергә, алай шундый шартларда минемчә яшәп булмый. Шуңа күрә аерылдык. Ну, монда без хәзер гаепләмибез инде Маратны гына да, барыбер, әйтәләр бит. Һәрбер проблеманың ике яклы ул дип. Сәбәп монда да булырга мөмкин, монда да булырга мөмкин. Әлбәттә, син инде әйтергә мөмкинсең, Марат та күбрәк гаеп, Мараттан сораса Марат. Нишләп әле миндә генә дип. Ну, аның өчен мин җавап бирмим, нәрсә әйтә. Әлбәттә. Юк, мин Марат белән күрешкәнем, сөйләшкәнем юк. Сез хәзерге вакытта аралашмыйсыз аның белән. Юк, без ул баланы күрәме ул? Бала белән күрешә аламы, бармы андый мөмкинлеге? Менә без аерылганга инде 1,5 елдан артык вакыт узган. Әйе, күрешә, менә 4 очрашу булды. 4 очрашу булды, ел ярым? Әйе. Ну, минем өчен ул сирәк. Белмим, аңа җитәрлектер. Әлбәттә, бик сирәк. Ну, дигән атнага 4 тапкыр очраша дип әйтсә, айга 4 тапкыр. Ну, бәлки аның вакыты юктыр, чөнки, ну, ләкин барыбер тырыша. Мәсәлән, узган елны яңа елга дуслары аша тәмле бүләк җибәрде Зәйнәпкә, шуңа күрә. Юк, мин монда хәзер Малахов тапшыру оештырасым килми. Ул турыда сорап, сиңа үзеңә дә уңайсыз булыр мөмкин. Шуңа шундый вариант, шундый шанс бармы? Сез бергә кушыла аласызмы әле киләчәктә? Андый бер булырга мөмкинме? Минем дә әйтәсем килә, очрашуларга мин бер дә кумашауламыйм. Син андый түгел. Так, әтисен. Юк, мин гел киресенчә очрашырга тырышамын, теләге булгач, гел вакытны табып әйе очрашабыз. Ул яктан ярар, молодец. Кауышу турында юк. Ул андый бер булмаячак инде. Бу хәл бик минем өчен минем тормышта хәерлегә булды. Һәм шуңа күрә син тормышыңда уңай үзгәрешләр. Син хәзерге вакытта тормышыңнан гомумән әйтмим диге. Ирле булулы, хатынлы булу ягына дип әйтмим. Хәзерге вакытта тормышыңнан канәгать. Ничек баруыннан? Әйе, мин канәгать. Синең өчен булай яхшырак. Әйе, әлбәттә мин. Ярар, юк, син әле яшь, бәлкем булар әле синең тормышыңда, чынлап та синең күңелеңне тагыннар яуларлык берәр ир. Синең кызыңа әти булыр да, мин калса балалар тулы гаиләдә үсәргә тиеш. Кем белә, бәлкем әле син йөрәгеңә кемне дә булса тагын кертерсең. Шулай бит. Бик ихтимал, бик мөмкин. Дөресме? Дөрес. Ярар, инде чынлап та әгәр дә Маратның аралашасы килә икән кызы белән, монда инде шик куярга кирәк түгел. Киреләнеп, үч алып, менә анысы иң начары. Ярар, без инде
Ой, берне, онытыйк әлегә. Шулай бит. Тормыш дәвам итә. Бар да исән саулар иң мөһиме. Бар да исән саулар, баш исән булсын, сәламәт булыйк, балалар ширләмәсен, авырмасыннар. Чыдамыз. Чыдамыз юк. Мин сине асырайм. Ягыз, дәвам итәбез пешерүне. Монда беләсеңме? Так, минемчә- Табай өчен мин көрәшмим. Минемчә, хәзер без менә сөт, сливки. Сөтне кайсына салмакчы буласың? Мин желтокка салыр идем, сарысына. Мин дә шулай эшләр идем дип уйлыйм. Күп салма, бик күп кирәк түгел. Син әлегә әкренме салган арада мин инде безнең тапшырыбызның генераль спонсоры турында әйтәм. Ул достар Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез достар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм беләсезме, аларның бар фирменный кибетләре. Кукмарада бараларның кибетләре, Казанда 3 кибетләре бар. Берсе аның Павлюхина урама 114 адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең 1-нче катында. Һәм өченчесе Кварталда бер әйтеп, Яңа Савин районы дип әйтеп бит әле, Кварталда Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан кибетләр. Киләсездә рәхәтләнеп достар, җаныңыз теләгән табаларны, кәстрүлләрне, казаннарны сайлап игезгә алып кайтып китәсез. Яңа ел алдыннан якыннарыгызга, ирләр сезгә әйтәм, хатыннарыгызга менә дигән бүләк. Әгәр дә хәзерге вакытта сез ирләрегез карам икән бу тапшыруны, хатыннар намек ясагыз беразын. Карале, бик әйбәт булыр иде менә. Миңа яңа елга алтын көмешләр кирәк түгел, миңа таба кирәк дип әйтсәгез. Ирләрегез дә башын катырмасын нәрсә бүләк итәргә дип. Так, Гөлназ. Күбрәк салганның кебек сөтне, шул сары, бик сары Әйттем, мен сиңа күп салма дип тәүтәрәк тындыргансам бит. Син ошамыйча килдең әле тапшыруга? Без күбрәк тышкы әфәтен карыйбыз, әйме, белү ризыкның. Әлбәттә, әлбәттә. Тәмен. Юк, тәмен. Тутале син. Ничек тәмен әйтәм. Без аны ашыгыз. Без ашыгыз. Ну башта тышкы әфәтен карап, мин нәтиҗә чыгарырга мөмкин. Анан соң ашап карап әйтәм. Так, булдырган икән Гөлназ, юк икән дип. Гөлназ. Тышны күбрәк салганның кебек. Тузны? Әбәлек син кемдә булса? Ярар, булды. Ашык булгансыңдыр. Ха? Син хәзерге вакытта ниләр майтарасың, ниләр эшлисең? Син җырда гына түгел бит инде. Син гомән иҗаттамы хәзерге вакытта, әле иҗат итә башладыңмы декрет ялыннан соң гына кызыңа 3 яшь дисең тула. Так, именно барас. Кыстырам? Кыстыра башлыйсың. Туда кыздар башлый дигәндә беләсеңме нишләргә кирәк? Бераз гына мин сиңа ярдәм итимме? Әйе. Әзгенә. Әзгенә. Моны бераз атам булгатырга кирәк намсын. Кирәк шул. Алай гына түгел, моны күпертергә кирәк. Әзгенә күпертәсең дә. Тиреп. Моны саласың, күперткеч бар. Бар. Күперткеч бар. Менә ул күперткеч эшли микән? Менә ул күпертәсең дә? Бераз гына. Җиттерәбеме? Әйе. Башта монысын кыздыра саласың, аннан соң бу бераз гына кызгачтыр инде дип уйлыйм мин. Моны үстенә тындырасың. Эшләп карыйбызмы? Шәшелме? Хәзер мин әзгенә ни. Эшләй икәнме? Ага. Тузны күп салма, күп булды. Ого! Мен шулай эшләсәм иде, ат дорша эшләйм. Беләсең нәрсә бар, ана тегенде намың белән булгатырга була. Шулай кирәкме? Әйе, пена булсын өчен. Пена булсын өчен? Әйе. Шуңа хәтле доршага кирәк. Шуңа хәтле. Так. Булгатабыз. Миңа калса җиткән кебек булган кебек. Рәхмәт. Булышканым. Рәхмәт. Телефонга атарсың дип. Так, шуның белән шул. Я, Гөлназ. Әйе. Безнең эш әллә ни калмады кебек монда, шулай бит инде. Хәзер кыздырабыз да. Безнең таба. Әйе, инде. Ниткән. Майсаларга кирәк. Дип уйлыйм мин барыбер. Монда да син үзеңгәме? Син үзең? Так. Мин ярдәм итмим. Мин карап торам читтән генә бераз гына.
Так. Ой, бигрәк. Жәлләп кенә майын саласың. А? Оливковый дұрбейтін. Сен не үшін мәлі теге? ЗОЖ үшін? Біз дұрыс туклану яқлы. Ну, көбірек натураль продукт. Дұрышамыз. Натураль. Бек ЗОЖ деп айтмас едім, лекен, ну... Ит ашисыз, балық ашисыз, Әлбәтте, ашымыз. ипи ашисыз, Ашымыз. шәйгә шекер саласыз. Yok. Мен ала яратмайм. Таптым. Ярар, әйдә, маташтырып карарга кирәк. Бисмилла әйтеп. Салып бетерәсеңме? Салып бетер, булды, җитте. Температурасы... Температурасы, белмим. Күзгә шамалап. Маңа тиергә ярамый? Тиергә ярамый, юк. Неге? А? Янмас. Нигә пычак белән? Пычак Мен белән. ашыва эшлейм. Пычак белән ярамый. Ну, табага гомумән мондай табаларга пычак белән мин керәне киңәш итмәс идем. Әсенәмнәмдә кызмасын өчен. Киеп итмәсен өчен. Киеп китмәсен өчен. Менә бит теге фотодагы кебек, картинкада кебек була. Сорысы... Беразны эләктереп алгач, беразны эләк. Син монда салган идең монсанада. Бу да тузлы, тегесе дә тузлы. Тегесенә генә салдык. Гөлназ, үз менә эш итәрбез, сөйләшә торабыз. Әйтеп бит, җыр белән генә шөгыльләнмисең. Нәрсә белән шөгыльләнсең син? Син бер кая эшлисеңме? Мин эшлим, мин югары белемнәрне бетергәч, инде 2 диплом алгач, эшкә кердем, урнаштым. Нинди эш икәнен әйтмисең? Серле булып кала. Бу Юридик белем буенчамы? Чөнки мин Юридик белем буенча хәт. Мин параллель рәвештә башта 2 җирдә шулай укыдым, аннары 2 җирдә эшләдем, юридик буенча һәм вокал укыттым инде балаларга. Хәзер бер шул юриспруденция буенча. Минемчә, менә дәүләт бюджет бүлегендә укытты. Дөрестән дә бик сыйфатлы белем бирделәр. Һәм шуңа күрә ничектер мин бурычны бирәсем килә. Бурычны кайтарасың килә инде. Кешеләргә файдалы буласым килә. Һәм Синең эшең димәк кешеләргә файда китерә торган. Эшем бик җитди дип әйтәсем килә. Капасак ярыймы? Минемчә кирәкме капарга? Кирәкме? Юк. Монда бер кул хәзер шатласа, мин куркам бай бердә. Һәм бик кирәкле эш. Кешеләргә җәмгыять. Мин аңладым инде син кем булышың, син адвокат. Юк. Мин икенче ягында. Ярар. Әйтәсең килмәгәч, сорабыйм. Ләкин музыка әйтәсем килә инде ул минем гел күңелдә. Карама шундый. Бездә ой. Ярар булсын. Булсынмы? Тегесенчек салабызмы? Киштән ярыймсың аны? Кичегез. Дер кулык барга килде шундый. Так. Тегесен кашан салабыз? Салсам була да бит менә. Асты киеп битмәсен, мин шуңа куркам. Тигез иттереп яме? Ярар тырышын. Җитсен. Юк, булмады бу. Бу, куда тизен тилтат? Айда була шусы. Без моны җитәрлек дәрәҗәдә син белән күпертмәгәнбез ахырысы. Шулай бит? Мин бу беренче вариант. Түгел син. Мин? Мин аңа ярдәм итәм, дусларым. Әйтергә ярамаган серләрне хәтта әйтәм. Монда шуны бәлки моның агы ни булгандыр, карале. Бит. Чиктер. Нәтиҗәдә минемчә Нәтиҗәдә чыгарайым. Без бит аны әле бүләбез. ничек беләбез? Юк, шулай килеп чыгара тиш бит инде барыбер. Каплыйбызмы моны өстен хәзер? Юк әле. Бәлки өстен каплагач ул итәр. Юк әле менә бит әле монда сум. Нигә өстен капларга ярамый дим хәзер? Өстен. Менә бит инде шулай кебек килеп чыкты. Юкмы ни? Вай, дуслар, байтып азапланырга белмим. Ну Ләйсән. Ләйсән, бу рецептны юллаган Ләйсән Шакирова дигән безнең телевизион тамашачыбыз. Уйлап тапкансыз бит, кайлардан уйлап таптык, кайлардан башкага килде мондай рецепт. Әйдәсең бераздан каплыйбыз. Нәрсә булсын? Так, димәк, син юриспруденция өлкәсендә эшлисең, димәк, синең юридик белемең сиңа хәзер вакытта бик нык ярдәм итә, ягъни син дәүләттә бюджетта укыдым да, бурычымны хак кайтарам дисең, эшләп эшләп. Ничә ел эшлисең син? 1 ел, ярты ел? 2015 елдан 4 ел. 4 ел. Хезмәт итәм. Синең званиең да бармы?
Yara, sıramayız, yara. Eylesin gelmezse etmem min. Çünkü Sin pagomlu. Тормыш инде ул җырлардан, костюмнардан гына тормый ничектер мен. Ләкин барыбер музыка белән шөгыльләнәм. Җырлый эшлисең инде син. Конкурслар була. Шунда сине беләләр мисың? Менә син хәтип эшләгән урыныңда, син эшләгән урыныңда синең җырчы икәнеңне. Әйе, беләләр. Һәм Гөлназ, спой нам, пожалуйста, дип бер тик бәйрәмдә гел син җырлыйсың инде бер корпоративта. әйтәм бит конкурслар була. Менә хәзер Теге отделлар арасында. 20 Офицер, дип син җырлыйсың инде. Күз алдына килә. 20 елда. Син җырда карап кызыксың, алат килерсең, кабинетка керәсең, күрсәтмәсең. Әйе, 20 елда? Бөек Ватан сугышының җиңүенә 75 ел булачак. Шуңа багышлап Россия күләмендә конкурс уза. Шуңа заявка бирдем. Ну, эштән. Эштән инде. Шуңа музыканы ташламыйм. Син җыр сөйләдеңме соң? Темная ночь. Юк. Ошчабладыр инде ул. Жди меня, Константин Симонов. Бу мин теге белгән жди меня. Я вернусь. Я вернусь только очень. Жди меня аны җыр буларак белмим. Анчык аны җыры. Кин biraz көйләп бирә аласың безгә әзгенә хитнәмдә бер кисәгә нәрсә. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут. Позабыв вчера. Дөресме? Молодец, менә бит. Сиңа уңышлар теләп калам һәм инде үткәрелгән конкурста гран-при алырга язсың бу җырым белән. Җәме? Алай берсә. Әйтерсең әле анда кая күрсәтеп барачак, кая күреп барачак, Инстаграмында күреп барачакмы син анда? Син пагондан, образда, яисә яулыкта. Ярар, уңышлар телим, Гөлназ. Нәрсә бу? Омлет. Ярар, нормально омлет кепшил. Моны сүндерсәк тә була бугайны бу пешкән кебек миңа калса. Безнең хәзер әллә ни эш калмады. Без гамда җыштыра кирәк беренчедән. Әйе. Бездә кунаклар үзләре җыштыралар, бәсен бөтен нәрсәне хәзер мин сиңа бирәм. Юа торган теге средство, губка, таба. Дегендә шул юарга кирәк. Аннан соң бераз моны хәзер алабыз да, тәлинкәгә куябыз да. Монда бит эш калмады, бу колбасаны кисеп, кутасына саласың да пим, өстенә кырыена 3-4 помидор, өстенә 1-2 шафрак, бераз набрыш, бетте. Әйе. Һәм тәшәвиштырып карыйм фотодагы ни белән сурәт белән рецепт белән. Әгәр ме карарга тагын бер кутып. Әлбәттә, әлбәттә. Хәзер карап алабыз берничә секунд сиңа вакыт бирәм. Ул вакыт аралыгында без барыбыз да бергәләшеп, тәмле көрәштә реклама карыйк. Dostlar, bizning TMTV телеканалында тәмле көрәшебез дәвам итә. Бездә кунакта Гөлназ Шакирова. Ачыршы Гөлназ Шакирова. Без Лейсәнгә каршы көрәшәбез. Шакирова Лейсәнгә каршы һәрсендә кызы килеп чыкты. Инде бик кызыклы омлет рецептын безгә юллаган. Так, булган микән бу? Киеп китмәде. Юк. Хукмара табасы сиңа ярдә. Син үзең аласыңмы менә? Юк. Һә? Найда бергә. Мин белмим хәтта, мин дөрес эшлимме, юкмы? Мине гаепләсәң бер җире җыртылып китсә, булып чыкмаса, ай, менә хәзер аларга кирәк бит. Кыйсың син, шәпсен син элекмисең, 1, 2, 3. Опа! О! Бик матур. Бинго. Безнең читтер бу калынрак булган кебек, берәр нәрсәсе монда күбрәк кебек миңа калса. Сарысы күбрәк булды кебек. Сарысын бөтен сагып бетергә түгел иде. Дип уйлыйм мин хәзерге акылым белән. Хәзерге акылым белән шулай дип уйлыйм. Так, колбасаны кисәмсеңме? Бәлкем мин хаклыдыр, бәлкем юктыр. Монда бер нәрсә калмады. Һәм колбасаны бик юкайтып кисәсең дә, менә монда шалтыр. Колбаса ашыйсыңмы егездә?
Колбаса аласың, мына қой бір әнилер дұрыс сұраған. Әтилер бар колбаса яраталар. Әнилер, "Жоқ, біз колбаса ашамайбыз, бізге колбаса керек түгел" деп колбаса алмайбыз деп. Кибеттен сатып алмайбыз. Өзіміз жасаймыз. Жоқ, ауылдан алабыз инде. Қазылық. Қазылық ма колбаса? Қазылық та, колбаса да шулай иттен ясалган. Қойса ауылдан қоян келем. Қойса ауылдан колбаса Әтием ясыйлар. Балташ районы Арбор ауылынан. Шунда минем апам, әтинең сеңлесе инде Нурия апа безгә. Нурия апа, бізге де жіберіңіз әлі, Бізге. Бәйесін келешірбіз, сөйлешірбіз. Сен қазіргі уақытта реклама ясап алдың. Реклама үшін ақшаны қалдырасың. Так, Гүлназ. Жегітеміз. Рәсімден шеттір болай тұра? Немені ертівай башты? Мен мұнда білесің, мен жек ясасаң да, мұның үшін сені ғайыптаймын. Шынке мұнда біздің Личина башқа тірдері, рәсімді әкебек түгіл. Бүклейбізе. Әйде. Тоқта, не мұндара қопламайсың сенен? Ярап, мен үйде. Көрсетіңіз. Неға көрсетірге ярамай? Икеш тапқыр емен, көрдім ол тигез. Во! Тигез, үйімді әзгіне колбаса көрінді. Колбаса мұнарақ шыққан мұнарақ. Жектір мұның оғы көбірек, білесің, көпіріп тұра оғы. Мұның кесіп олсақ та бұлай. Кесіп алған бұлай. Кесіп қора қазір? Кесіп бұл. Ай, дейірсің, Еші. Бітен көміріңді де кескеш, күндей алай кебі кейіп шықмады болайын бұл. Бітен көміріңді де пішірмейшексің сен омлетіні мені біліп тұрам. Жоқ, мен омлет яратам. Яратасың? Ие. Өйде, мен анда помидор қойда. Ортасығын ән сіздерін шет бір дұрыс кейіп шықмады кебек, білмеймін. Сарысы. Ол кеген просто мүсін әскін? Жоқ, кеген еді өне. Тегі көпірді бейті бұл орada. Аны ефрақпен қаптар қалда. Бір тағын бір ефрақ. Әзір қоқпайдыз. Бұлай. Жоқ, мына бұл жерін. Хоп. Хоп. Так. Почти. Қазір әлі борыш. Сепкендер мұнда. Бұрышына әзгені себебіз абысына. Мұшыны кебек келіп шықтайын деді. Почти. Қоша бұдың. Әзгені еме? Чили. Әзгені. Болды. Все. Та-дам! Болды? Болды. Дегустация соңырақ қасибіз ма? Дегустация соңырақ қасибіз. Гүлназ. Мен шуның қатты бүгін энергия бітті емен, нешедір, мен аны қатты білмеймін. Сен қатты айта алмайым. Ләкин, менің обед ясап алар уақыт жетті. Оны көтмеймін емен. Бісімде қазір бір рубрика ясыбыз. Ләкин ағаршы мен ағаршы болар керек. Менің обед. Тәмлі болсын. Рахмат. Немаңа біразынан соңырақ дегустация сармын, әмі? Сөйлештік ме? Ярар. Әйде біз мұны шетке алып қоямыз, барынан қоямыз, да сеніммен бір рубрика ашылымыз. Кеттік. Шулай айттыр, мен әлі қаман достар дегустация жасамадым. Гүлназ пішірген омлетқа, ясаған ризыққа. Білмеймін, тұзлап жіберді ме, жоқ ма, тұзы жете ме, жоқ, біразынан сыңырақ. Қазір мен сексен шәкін смайликлар, бұл бір популяр сыңғы уақытта, интернетта деп етері керек, смартфонларда. Сеңа мына бұл смайликларға қарап, тотар жырын білерге керек. Міндір тотар жыры ешірінген мұнда. Бұл құшымтасы деп етегенде. Құшымтасы? Мұнда неға қоса құшымтасы бұғай. Неде жырларам кен бұл? Бұл неде смайлик на бұл? Бұл пәпитәм. Пәпитәм деп жырлар. Бір пәпиткеннен деген жыр бар, еме? Ұл түгел. Бұл. Не? Кімне? Мені. Әйе. Бұл андышның мүтяны. Ұп мені, ұп... Ұп мені, ұп. Мәсәдір әйе. Қойнар әйе, қойнар қышақта. Әйе. Еріннен аза. Фарин, міне бит. Білдік жырының есемін. Так. Алдағысы. Мұны сен бек жеңер болардар деп ойлайым бұл енді мұнда. Қызыл розалар. Бұннан да жеңелірек берем сайлап болмайдыр ема. Гүлназ, жырын күйлеп бере аласың ма? Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сүйгілер, әйе. Қызыл розалар, қызыл розалар,
Күңелләремнең кайнар хисләре, бик кызакка җитсен мәхәббәтем. Сулмасыннар бәхет гөлләре, сулмасыннар бәхет гөлләре. Мен сүзләрендә хәтерләмидем. Ой, молодец. Бу җырны, бу син яраткан җырың булып чыкты. Менә бит. Яраткан. Так. Монысын белерсең микән? Так. Җир шары, Җир шары, төн, ике. йолдызлар. Икәү, бала икәү. Бу Карала икәү, бөркет. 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 Берсе. Берсе кояш, берсе ай. Берсе кояш, берсе ай. Әйе. Нәрсәдер бишектән ике лашын, берсе ике малай. Нәрсәдер инде берсе кояш, берсе ай. Игзекләр турында. Игзекләр турында җыр. Ара беләсең син бу җырларны, әйме? Мамасын шулай инде син беләсеңдер дип уйлыйм моны. Мин яратам сине Татарстан. Әлбәттә, башкара бу җырны Салават Фәтхетдинов мин яратам. Сине Татарстан. Күкрәп яшенәп яуган яңгырларың өчен Яратам. Дөрес. Киттек алдага, әле монда җырлар бетмәде. Әйдә, мин сиңа ярдәм итәм. Әйдә. Шул ук җырчы, ягъни Салават Фәтхетдинов. Кыш айында җырлыйлар моны. Юлларга чыгып, юлда барганда, менә шундый бер ни. Позёмканың татарчасы ничек була? Әйе, нинди буран? Җәяүле буран. Җәяүле буран. Буранын шундый йөгерә. Әйе. Ну, аңлашылды, җәяүле буран, Салават Фәтхетдинов. Сүзләрен мин дә хәтерләп бетермим, шуңа күрә җырын белдек, дөрес бит? Менә туры килә. Так, һәм соңгысы. Ике мәхәббәт. Ике юк, әйдә монда мәхәббәт түгел. Ике мәхәббәт түгел. Ике йөрәк. Таш Салават, әйме? Юк, бараның ике йөрәк дигән. Ике йөрәк, ике нәрсә? Монда утрау кебек инде. Әйдә, монда утрау дип кабул итмә. Ике йөрәк, ике. Менә елганың нәрсәләре бар? Яр. Ике йөрәк, ике яр. Икесенә. Гашыклар. Берсе. Берсе кияү, берсе кәләш, әйе, балдак абирешәләр. Һәм инде каядыр мәхәббәт, каядыр ишеп китәләр, әйе. Кем башкара бу җырны? Ике җегет башкара бу җырны. Беләсең инде. Ике йөрәк, ике яр, икесенә гашыклар. Айрат белән диджей Радик. Мин бераздан ярдәм иттем, әлбәттә. Ләкин бусы саналмый. Менә безнең биремез шуның белән тәмам. Музыка учысы буларак утыр бишле. Я. Шуның белән безнең рубрикабыз тәмам. Белнәс. Әйе, без дегустациягә күчкәнче бераздан син киләчәк планнарың сырык. Менә синең эшең бар. Бик җитди эштә эшлисең син инде. Җырлар хаяңадан репертуар булдыра башладыңмы? Юк, мин хәзер. Син җырга кайтырга җыйнасыңмы? Сәхнәгә кайтырга җыйнасыңмы? Мин аны турыда уйлаганым да, чөнки вакытым бик. Кыз үстерергә кирәк, эшкә бара кирәк. Эш сәгать 8-дән 5-кә хәтта 6-га хәтле. Вот. Бала, кем белән? Баланы әнием карый, аңа бик зур рәхмәт аның өчен әйем. Гүзәл бит. Тулысынча гүзәл. Гүзәл апа. Әни мәсәлән. Тулысынча кулында инде. Так. Ул әниеңә әни дип эндәшмиме? Кызым. Юк. Дәвәни. Кайтып керәсең бер эштән теге. Апа! Гөлназ апа, әнә, минем әни. Так. Я, Гөлназ инде барыбер дегустация салганчы мин андый сорауны бирергә тиештер. Син безне тапшырырга килгәч инде. Синең киләчәк планнарың нинди? Син белән җитди эштә эшлисең. Синең иҗатка вакытың калачакмы? Син җырлаячаксыңмы? Клиплар төшерәчәксеңме? Гомумән иҗатка әйләнеп кайтачаксыңмы? Параллель рәвештә алып барачаксыңмы? Берәр сорауга җавап бир. Мин бик киләчәккә инде карарга яратмыйм. Ярак киләчәккә. Әйе, ярак киләчәккә. Бүгенге көн белән яшәргә тырышам. Һәм белмим, бәлки кайтырмын, җырлар яздырырмын, аның өчен мөмкинчекләр кирәк инде. Әлбәттә, хәзерге вакытта минем өчен төп мәгънәле инде ул кызымны үстерү.
эшләү, и шулай ук менә әйтәм бит инде, музыканы барыбер калдырмыйм. Мин вокал дәресләренә дә йөрергә тырышам, Менә атага бит. бер булса да. Шуңа күрә, Алла берсә, бәлки Бәлки без әле Булыр, сине әйе. тагын сәхнәдә күрербез, шулай бит. Теге киләчәк конкурсында без сиңа уңышлар телибез дә. Әйдә, әнә бер чәнечке алып бирсәң. Мин хәзер дегустация ясыйм. Икене алды әле, җибашып карамакчы була. Так. Мин беренче, яме? Монда бераз гына килеп җитмәде кебек. Булай тулайым алганда, içinde ак сарысы бар, агы бар, дөрес. Бизәлеше нәкъ шул. Казылыгы андый түгел, ансын без бирдек. Монысына мин берәр гаеп әйтә алмыйм. Мин хәтта белмим әле монда, уйлап торам әле, син җиңүче булмассың микән бүген дип. Калып карасам жарыймы? Казылыгын калып карадым мин аны бисмилла. Әйе, жила. Дуслар, ну омлет инде моны. Тегеле айырып пешердең ди, айырып пешермәдең ди. Монда мин битне айырма күрмәм. Абышты күкәй тәбәсе инде. мин дә шулай уйлыйм. Ha? Ләкин матур, Ләкин матур әйе, ләкин матур. үзенчәлек. Гөлназ, син үзең ничек уйлыйсың? Син җиңдеңме бүген? Я әйдә син әйт, карама фикереңне. Кызык миңа. Синеңчә? Минемчә, сайлауны Мин әйтәләр Кайбергә тиешә. Юк, беләсең, безнең тапшырыбызга син беренче тапкыр килдең. Әйе. Шулай бит. Мин монда 50-гә 50. Дәйсәң дә нидә? Но! Барыбер тырыштың, төшендең, ничек эшләргә кирәклеген. Шул тырышлыгың өчен, төшенгәнлең өчен. Мин сине бүген җиңүче итеп игълан итәм, һәм беләсеңме? Миннән сиңа бер үтенеч бар. Син бу таба белән кайткач, әниеңә, анда белмим, якыннарыңа һәм Зейнәпкә менә бу күкәй тәбәсе кыздырып бирәсең, яме? Ярар. Сөйләштекме? сөйләштек. Һәм фотога төшереп TMTV онлайнның директорына җибәрәсең, яме, Инстаграмына. Ярар. Сөйләштекме? Тагын идея ясап карам дип. Шул очракта без сиңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл заводы Ачык акционер җәмгыятенең Халика табасын сиңа тапшырабыз. Күрәсең, аны шундый фирменең логотипы бар, Күкмара. Һәм әлбәттә дуслар, әле исегезгә төшерәм, алар Инстаграмда да бар, аларга язылыгыз, төрле акцияләрдә катнашыгыз, анда кибетләре турында да тулы мәгълүмат бар. Һәм дуслар, безгә кызыклы рецептлар юллагыз, яме, юллагыз, без сине котлыйбыз. Һәм инде Күкмара табасын бүген сиңа тапшырабыз. Ләйсән, бик зур рәхмәт сезгә һәм беләсеңме, Гөлназ, син концертыңны киләчәктә концертыңны куйсаң, беренче итеп бу концертка менә Шакирова Ләйсәнне чакырырга тиеш булачаксың. Ярар. Үзен, ирен, яме, бергәләшеп. Сине концерттан алар киләчәкләр. Сөйләштек. Булды, син инде теләкләреңне әйтә аласың безнең телевизион тамашачыларыбызга. Рәхмәт. Кандырды дуслар, сезне якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйм. Һәм бу тапшыруның темасы инде ризыклар, ашамлык. Шуңа күрә тәмле табыннарыгыз мул гел булсын. Тәмле ашагыз. Тәмле ашагыз. Тәмле ашар өчен можта тәмле пешерегез, яме? Әйе, тәмле булсын ашагыз. Әйе, ашларыгыз тәмле булсын, дуслар. Менә шундый матур теләктә без сезнең белән саубуллашабыз. Гөлназ, зур рәхмәт килгәнең өчен. Сиңа уңышлар теләп калабыз, әлбәттә. Теге эшеңдә дә, теге эшеңдә бит. Белмәдек инде конкрет инде эш эшләгәнеңне. Һәм әлбәттә иҗатта да. Һәм гаиләңдә дә. Яме, әле без сиңа уңышлар теләп калабыз. Тормышыңда гомумән. Дуслар, сез кызыклы рецептлар безгә юллагыз, языгыз күп иттереп, тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле керәшне атна сайын күзәтеп барыйк TMTV телеканалында. Сау булыгыз.